Зур Ширкли авылында туып үскән, бүгенге көндә Николаевка эшчеләр поселогында гомер сөрүче Айбулатова Равилә Әдхәм кызына бүген 27 декабрь көнне 65 яшь тула. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны килендәше Сәгадәт Рызвановна, Рамил һәм Лилия, Али һәм Галия, шулай ук барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Гомере буе бергә яшәп, инде күптәннән үз булып беткән якын кешебезнең бүген сокланырлык гомер тантанасы. Халык телендә килендәшне көндәш дигән әйтем бар. Аллага шөкер, бу безнең хакта бер кайчан да булмады. Киресенчә, без бер-беребез өчен бер тума апа-сиңел сыман бик якын кешеләргә әверелдек. Шулай булмыйча, Равилә белән булдырып та булмас төсле. Аның ачык шат күңеле, гомере буе бар заттан да риза булып яшәвегенә ни торасың. Ылы йөрәкле шәхес буларак ул дистәләгән еллар балалар бакчасында тәрбияче булып хезмәт куйды. Ә билгеле булганча, балалар белән эшләү өчен ылы сабырлык, күп тырышлык кирәк. Якыныбыз шундый кешеләрнең берсе дә. Район күләмендә аны белмәгән һәм хөрмәт итмәгән кешеләр дә аздыр. Аның уңган куллы хуҗабикә булуы гына да таң калдыра. Гомере буе тәмле ризыклар пешереп, түгәрәк табын артында ул кунакчыл хуҗабикә булып бар якыннарны җыя. Тәмле ризыклары белән яратып сыйлый. Һәр вакыт аның белән аралашканда җылы сүзе дә, төпле киңәше дә табыла. Кадерлебез, ихластан сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Киләчәктә дә тату гына бер-берегез өчен кирәк булып гомер сөрик. Синең язмыш күгеңне кара кайгы болытлары капламасын, бәла-казалар уратып узсыннар. Киләсе көннәреңдә якыннарыңның кадер-хөрмәтен, игътибарын һәм ихтирамын тоеп, матур картлык кичер. Без барыбыз да сине бик яратабыз. 65-ң белән котлап зур бәхетләр сиңа телибез. Үзең кешелекле булган өчен олылыйбыз бүген сине без. Котлыйбыз без шын күңелдән, шатлык синнән һич китмәсен. Тыйнак булган шушы бүләк бәйрәмеңне бизәсен. Сыкланырлык синең үткәннәрең, алдамаса икән көткәннәрең. Бүгенгең дә синең матур булсын, көләч йөзең һәр чак балкып торсын. Сиңа бары изге теләк, белеп яшә, син безгә бик кирәк. Тормыш күгең кайгыларсыз аяз булсын. Һәр иртәдә сине бәхет көтеп торсын. Һәр туар көн муллык, шатлык белән үтсен. Гомер юлың еракларга дәвам итсен. Уфтанма гомер уза дип, картлыкның да үз яме. Иминлеге белән килсен туган көнең бәйрәме. Хөрмәтле Равилә ханым, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Шатлыклы туганы көнең, кояшның бөтен нурларын әйтерсең җыйган көнең. Туган көнең белән котлый дусларың, туганнарың. Һаман кояшта балкыйсың, асыл якты нурларын. Кояшта якты балкыйсың, асырлы нурлар сибеп. Синең матур кеше юктыр, иркә бәхетле буек. Кояшта якты балкыйсың, Эшеңнең мәхәббәте яз башын кайтырады. Туган көнең белән котлый дусларың, туганнарың. Һаман кояшта балкыйсың, асыл якты нурларын. Кояшта якты балкыйсың, асырлы нурлар сибеп. Синең матур кеше юктыр, иркә бәхетле буек. Кояшта якты балкыйсың, асырлы нурлар сибеп. Синең матур кеше юктыр, иркә бәхетле буек.
Кояшның бөтен нурларын әйтерсең җиган кенен. Туган көнеңе белән котлый дусларың.